Өлкә губернаторы Юрий Берг кулыннан үз хезмәте өчен югары бәя алучылар арасында укытучылар, табиблар, шахтерлар, мәдәният хезмәткәрләре иде. Аларның барысына да үз өлкәсендәге эшчәнлекләре өчен Россия Федерациясының атказанган хезмәткәре дигән исем бирелде. Хасанову Хусаину Ахмад Сафеевичу. Россия Федерациясының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә Билә районы Алабайтала авылының Хасанов крестьян фермер хуҗалыгы рәисе Хусаин Әхмәтсафа улы Хасанов лаек булды. Оренбур фермеры моңа кадәр дә дәүләт тарафыннан игътибарсыз калмады. Россия агросәнәгать күргәзмәсендә алтын медаль, Россиянең атказанган фермеры исеме һәм башкалар. Гомеренең 46 елын ул авыл хуҗалыгына багышлый. Ул бүләк минем үземнең яшемне исәпләп карасаң, инде минем хәтле эшләгән эшләремнең хакын бирәләр дип исәпләргә була. Авылга йөз белән караган Хусаин Әхмәтсафа улы беренче адымнарын агроном буларак ясый. Онның колхоз белән дә җитәкчелек итә. Хәзерге көндә милләттәшебез крестьян фермер хуҗалыгы рәисе. Крестьян фермер хуҗалыгында бөртекләрдән тыш яшелчәләр, бакча культуралары, бәрәңге үстерәләр. Без булай да үзебезнең якта үсә торган яшелчәләрнең барысын да үстерә торган идек. Безгә өсти торган ассортимент юк. Ничек эшләдек, шулай эшлибез. Шиктә юк, дәүләт бүләкләренә лаек булучылар элек ничек үз эшләрен намус белән башкарганнар, киләчәктә дә шулай булачак. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ильяс Хаялин, Яңа Гасыр каналы.